Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибраһимова. Бүген республикада туган тел көне билгеләп үтелә. Бүген халкыбызның бөек шагыйре Габдулла Тукайның тууына 138 ел. Шул уңайдан Татарстан халкына республика рәисе Рөстәм Миңнеханов мөрәҗәгать белән чыкты. Хөрмәтле татарстанлылар, Тукай әсәрләрендә туган телнең халыктагы күңел җылысын, рухи матурлыкны һәм мәдәни байлыкны саклаудагы буыннар арасында бәйләнешләрне ныгытудагы роле аермачык күрсәтелә. Габдулла Тукайның китап җыентыклары замандашларын таң калдыра. Бөек Ватан сугышы елларында сугышчыларга дәрман бирә. Шагыйрьнең әсәрләре бүген дә ватанны сакларга рухландыра. Быел тууының 225 еллыгы билгеләп үтеләчәк мәшһүр Пушкинга Тукай ихтирамлы мөнәсәбәттә булган. Тукайның камиллек өлгесе булган шигъри юллары безнең күңелләрдә һәрчак аваздашлык тапсын. Игелекле эшләргә, яңа уңышларга этәргеч биреп, һәр кемгә күңел җылысы бүләк итсен диелә республика рәисе Рөстәм Миңнеханов мөрәҗәгатендә. Бүген туган тел көне һәм Габдулла Тукайның тууына 138 ел тулы уңаеннан республикада төрле чаралар уза. Традиция буенча бу көнне Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреатлары билгеле була. Чаралар инде башланды. Иртәнге сәгатьләрдә Тукай һәйкәленә чәчәкләр салдылар. 11 сәгать 30 минутта Казан дәүләт циркында Габдулла Тукайның Пишән базары әкиятләре һәм шигырьләре буенча беренче милли театр цирк спектаклен тәкъдим итәчәкләр. 14 сәгать исә Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры бинасы янында шигърият бәйрәме үткәрелә. Чарада Татарстан язучылар берлеге вәкилләре, республиканың иҗади берлекләре, киң җәмәгатьчелек катнаша. Кичке 5-тә Казан Кремле территориясендә гала-концерт һәм «Мин татарча сөйләшәм» республика конкурс акциясенә йомгак ясала. Акция кысаларында беренче тапкыр милли дизайнерлар ярминкәсен уздыру планлаштырыла. Бу көнне шулай ук республика рәисе туган тел көне уңаеннан иҗат әһелләре белән очраша. Шулай ук музейларда, мәдәният үзәкләрендә Габдулла Тукайның туган көнен истәлекле чаралар, күргәзмәләр, шигырьләр уку белән билгеләп үтәләр. Азнакайда күренекле шагыйрь, язучы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Нур Әхмәдиевка истәлек тактасын ачу тантанасы булды. Тантанада район башлыгы Марсель Шәйдуллин, Татарстанның халык язучысы шагыйрь Марсель Галиев, Нур Әхмәдиевнең хатыны Венера ханым, улы Рауил, якыннары, иҗатташ дуслары килгән иде. Яңгыр коеп яуса да, күренекле шагыйрьгә хөрмәт күрсәтергә теләүчеләр күп булды. Азнакай районында эштә беренче адымнарын ясаган, Әсәй авылында туып үскән күренекле язучы турында бик күп мактау сүзләре әйтелде. Күпләр аның турында гади, ярдәмчел кеше дип сөйлиләр. Авыруына карамастан, һәр вакыт күңел күтәренкелеген җуймаганлыгын ассызыкладылар. Казанда Идел һәм Урал буе милли әдәбиятлары тикшеренү парадигмалары һәм практиклар дип исемләнгән күренекле Россия галиме, милли дөнья образларын өйрәнүгә караган хезмәтләр авторы Георгий Гачевның тууына 95 ел тулуга багышланган Гомум Россия фәнни практик семинары узды. Семинар әлеге датага кагылышлы һәм милли әдәбиятларны өйрәнү мәсьәләләре берләштергән чараларның берсе. Фәнни практик семинар эшендә Мәскәү, Башкортстан, Дагыстан, Калмыкия, Кырым Республикасы галимнәре катнашты. Семинарга Идел һәм Урал буе әдәбиятлары поэзиясы дигән күмәк монография әзерләнгән. Монда уртак булган проблемаларны уртага салып, шундый нәтиҗәле әңгәмә форматында без милли әдәбиятларны, Идел, Урал әдәбиятларны өйрәнү проблемаларын, тикшерү проблемаларын өйрәнеп, алдагы көннәрдә нинди мәсьәләләрне тикшерергә, нинди мәсьәләләргә игътибар итәргә бу өлкәдә, менә шуның турында перспективаларны барладык. Наил Табанаков махсус хәрби зонадагы райондашларына хәйрия концерты куйды. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Танылган җырчы Наил Табанаков махсус хәрби операция зонасындагы саба егетләр янында булып, алар өчен хәйрия концерты оештырды. Бу дивизиядә Теләче, Арча, Питрәч, Биектау егетләре дә хезмәт итә. Концертта егетләр үзләре дә артистка кушылып җырлаган. Азга гына булса да көндәлек мәшәкать онытылып торган. Егетләребезнең барысының да исән имин кайтуларын телик. Киләчәктә татар җырларын үзләренең туган якларында тыныч күңел белән
тыңларға язсын. 15 минутта солдат ризығы. Районның икенче Бөгілді аулында волонтерлар жиылып, хәрбиләр үшін құры ошлар, бұтқалар әзірлей. Ярдәмнің бірінші партиясы тизден махсус хәрби операция зонасына жібәрілешек. Язмабыз Зәй районынан. Икенче Бөгілді ауылында яшәүче Татьяна Миронованың йорты айрым бір цехны хәтерләтә. Биредә изге күңелле хатын-кызлар җыелып, хәрбиләр өчен коры ашлар әзерлиләр. Хуҗабикәнең ике улы да махсус хәрби операциядә. Алар китү белән тынычлап утырмый, ничек булса да ярдәм итү юлларын эзли башлый ул. Өй тукмачы, харчо, рассольник, борщ, гөмбәле ашларга өстәп коры сөт белән боткалар, үләннәрдән чәйләр дә әзерлиләр. Саный китсәң, тырыш ханымнар әзерләгән ризыкларның түрі 10-га җыела. Барлыгы 5000-нан артык коры аш ясап, хәрбиләргә озатканнар. Все проходит такую, обязательно проходит термическую обработку. Атна дәвамында яшелчәләрне әзерләп, һәр якшәмбедә җыелышып коры массаны пакетларга тутыралар. Аш нәкъ өйдәгечә, ите дә бар. Аны да яшелчәләр кебек пешерәләр, ит тарткычтан чыгарып, махсус җайланмада киптерәләр. Бер пакеттан 6 савыт аш чыга. Коры массага кайнар су салып 15 минуттан әзердә була. Ярдәм итүчеләр арасында олдашлары гына түгел, Кәрәкәс, Искезей, күрше Әлмәт шәһәреннән кадәр кайтып булышучылар бар. Аларның һәр кайсын бер теләк изге гамәл берләштерә. Мне хочется помогать. Душа просит. Кушылып киткәч, үземә ниндидер җиңеллек таптым. Ул бер кешесе дә юк, ничек бөтенесе безнең балалар индалар. Ризыклар килеп җиткән дигән хәбәр егетләрдән рәхмәт сүзләре изге күңелле ханымнарны куандыра һәм көч исти. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Башкалабыз теләсән инде ел фасылында кунаклар кабул итә. Тиздән май бәйрәмнәренә Татарстан башкаласына килүчеләр тагын да арта. Иң мөһиме, Казанда елдан-ел өр-яңа экскурсия маршрутлары, үзенчәлекле ял итү урыннары барлыкка килә. Туристларны җәлеп итүнең тагын бер алымын хәбәрчебез Мөршидә Җиһан да күреп кайтты. Туган авылым туристлык утары ачылганнан бирле казанлыларны һәм башкалабыз кунакларын милли традицияләребезне өйрәнүгә корылган махсус программалар аш-су белән җәлеп итә. Шушы көннәрдә яңа үзенчәлекле зал ачылды. Бүген без яңа уникаль проектны башлап җибәрдек. Мультимедия гастротеатр «Калейдоскоп». Беренче безнең спектакль «Туган як». Безнең шәһәргә һәм республикага бик зур бүләк. Туган авылымның калейдоскоп залын дөнья күләмендә беренче гастрономия театры дип атасак та дөрес булыр. Чөнки экскурсия залында утыручыларга милли ризыктан авыз итүдән тыш дивар өстәл өстенә проекцияләнгән Туган як мультимедиялы фильмы тәкъдим ителә. Ягъни һәрбер турист махсус белгечләр, графистлар, мультипликаторлар, музыкантлар тарафынан җанландырылган борынгы чордан алып бүгенгә кадәр татар тарихы мәдәнияте үзәгендә яшәп ала дигән сүз. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Бүгенгә шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага сау булышабыз. Киләсе атнада яңалыклар чыгарылышы иртәнге 9:40 минутта була. Исән, имин булыгыз. Кайт әле мында ватанга, җиткәч тә соңгы язы, учагы сүнгән Казанга, дәшкән Тукай Гаязны. Кайт әле мында ватанга, 100 елдан да шул ран татарның сынган күңелен хаман әрнетеп тора. Кайт әле мында ватанга. Без бит шул хәлдә калган, инде асылын яшереп, тәхеткә менде ялган. Шаңдырак тормыш та бетте, шаңдырак бер эш тә юк. Төшебездә яшәдек без, өнебездә тешләндек. Кайт әле мында ватанга. Тукайның соңгы язы. Бер карашың белән куркыт һәм чигер инкиразны. Нигә без хаман хокуксыз? Нигә без хаман да ким? Тукай Гаязга эндәшкән. Мин соң кемгә эндәшим?
Габдулла Тукай, гаилә тынычлыгы. Әгәр булсын дисәң бер өй эше шау-шу вә җанҗалсыз, ире булса сукыр, ул җитми, булсын һәм хатын телсез.